Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүген 9 февраль. Менә бу кабакны без Рәсимә белән бакчада үстердек. Менә 9 февраль булса да, ул бик матур сакланган. Әле мин кистем аны берничә өлешкә. Хәзер күрсәтәмен, ничек итеп тары ярмасы белән, тары ярмасы белән ботка пешерергә. Бу менә кабакны әле мин берничә өлешкә бүлдем. Хәзер эчен аның алдым. Эче менә әлегә шулай алдым. Хәзер аны тазартамын. Монда бүле дә башлаган, әлбәттә. Менә тазартыр өчен эч яг, эчен эч, эч ягыннан шулай алып бәрәбез. Менә бу йөнтәс матдәләрен. Менә инде шуңа гына калды. Шундый согы гына сыгып тора. Бу бик, бик теге рус әйткәндә свежий гына инде. Әйбәт тазартыла, җиңел генә. Менә шулай тазартабыз. Һәм кубик формасында шулай итеп кисәбез. Боткага. Аны пешермәсәң, киселгәннәрне алып куерга була. Морозильный камерага. Кайчан кирәк, шунда чыгарасың да. Порциягә күпме кирәк, аласың да. Дөге ярмасын, я булмаса рис алып, шуны бергә кушып, ботка пешерәсең. Тиз чистартыла ул. Аны кайсы кеше болай да ашый, ашый, ул бик файдалы диләр. Бик күп витаминнар бар. Тазартып утырасың, ашап утырасың. Витаминнар кирәксә. Менә шулай шул формада тазартасың инде. Соңыннан, соңыннан әле әйтим инде, тар ярмасы белән кушасың һәм пешерәсең. Менә пешеп өлгергән минем. Әле газда беренче бер порциясе. Монысы тары ярмасы белән. Болгап та җибәрергә мөмкин. Бик тәмле була. Шулай эшләгез.